Республиканың сирек кенә районнарында уза торган авыл яшьләре спартакиадасы безнең Азнакайда инде берничә ел рәттән үткәрелә. Быел ул Урманай авылында узды һәм Торак коммуналь хуҗалыгының атказанган хезмәткәре Расих Шакуров истәлегенә багышланды. Кышкы спартакиадада 27 команда катнашты. Көннең айруча салкын булуына да карамастан, авыл яшьләре спортчыларының кәефе күтәренке, җиңүгә омтылышлары зур иде. Матур спорт бәйрәме белән 10нчы мәртәбә без сезнең белән бергәләп авыл спартакиадасын, авыл яшьләре арасында спартакиаданы үткәрәбез. 15 спорт төре буенча безнең инде бүтән командаларда катнаша. Менә шуңа күрә бик зур рәхмәт. Бу елда менә безнең инде бик яхшы бүләкләр. Беренче урынга 500 мең, икенче урынга 400 мең, өченче урынга 300 мең, 200, 100 һәм 50 мең акча. Ул инде 8 командага шундый бүләкләр булачак. Барыгызны да шундый матур спорт бәйрәме белән, ватанны саклаучылар бәйрәме белән тәбрик итәм. Исән-сау булыйк барыбыз да. Бердәм булыйк, Азнакай һәр вакыт беренче булсын. С праздником, бәйрәм белән! С наступающим Днем защитника Отечества! Азнакай бәйрәм белән! Ура! Район башлыгы спортчыларга уңышлар теләп, җирлектәге сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга, спорт үсешенә үзләреннән өлеш кертүчеләргә рәхмәт хатлары тапшырды. Бүген Азнакай җирендә бик зур бәйрәм, 10нчы мәртәбә авыл спартакиадасы уза, 15 спорт төреннән. Бу безнең инде авылда спорт үсеше бик зур. Моңа хәтта инде без 15 спорт төреннән бер ай эчендә башлаган ярышларны. Күбесен финал ярышлары, монда инде менә футбол, хоккей, волейбол, таяк тарту, утын кисү, гер күтәрү, көрәш, канат тарту һәм башкалар. Безнең спортчылар инде республика масштабында да яхшы гына чыгыш ясыйлар. Инде хәзер 7 ел икенче, өченче урын алалар. Әйтәсе килә инде мондай спартакиадалар бик кирәк. Кышкы спартакиадага кергән спорт ярышлары бик кызу барды. Монда һәр спортчы, һәр команда бөтен көчен, сәләтен, осталыгын алга куеп ярышты. Билгеле күпчелегенә алдан шөгыльләнү дә ярдәм иткәндер. Ел сайын катнашабыз, матур урыннар алабыз. Быел да шушылай җыенып килдек. Көн суык булуга да карамастан, шушы башлаган эшне һаман дәвам итәбез. В теннис играю по-любительски давно, потом перешла на волейбол, увлекаюсь волейболом, и вот сейчас заново вернулась в теннис. Очень волнуюсь, я сама с Актюбы, мы теннис очень поддерживаем, тренируемся, и вот целый месяц, как спустя прошли отборочные туры, меня кто только не тренировал, и школьники меня тренировали, и администрация меня тренировала, и вот сейчас благодаря их тренировкам, помощи мы победили. Халыкта спортчыларга бик теләп көч биреп торды. Таяк тартышу, утын кисү һәм көрәш ярышларын җан атарлар аеруча кызыксынып күзәтте. Мастер, марш! Спорт бәйрәме ахырына якынлашканда җиңүчеләре дә билгеле булды. Нәтиҗәдә Актүбә командасы һәм Әгәрҗе авыл җирлеге җиңүчеләр булып танылдылар. Икенче урынны Тымытык, өченчене Чалпы яулады. Районыбызда инде матур бер гадәт буенча үткәрелүче спорт бәйрәме чарасына әверелгән кышкы спартакиада әнә шулай югары әзерлектә һәм оешкан төстә узды. Неудержимо бежит время. Позади остался еще один год. Со своими радостями и печалями, успехами и неудачами. 2020 год был объявлен в России годом памяти и славы и прошел под эгидой 75-летия Победы в Великой Отечественной войне. В Татарстане год был посвящен столетию образования Татарской автономной Советской Социалистической Республики. В честь этих знаменательных дат была проделана большая работа. Несмотря на то, что пандемия внесла коррективы в наши планы, жители района, объединив все усилия, сумели преодолеть трудности. Ни в одной сфере, будь то экономика, промышленность, нефтяная отрасль или сельское хозяйство, работа не остановилась.
Сельскохозяйственная отрасль – гордость района. Аграрии собрали в этом году рекордный урожай с полей. В среднем 36,8 центнера с гектара, на 7% выше значения прошлого года и объем надоев молока. В результате выручка от реализации продукции сельхозпроизводства по сравнению с прошлым годом увеличилась на 42%. Сегодня средняя заработная плата работников сельского хозяйства составляет 27 117 рублей. В районе ведут деятельность два крупных холдинга – «Агросила» и «Союзагро». Имеется 6 коллективных, 95 крестьянско-фермерских и более 13 тысяч личных подсобных хозяйств. Начало свою работу еще одно акционерное общество. За время полевых работ администрации района выдано 942 сертификата на сумму 800 тысяч рублей. 3 комбайнера района выиграли республиканские соревнования и получили денежные премии в размере 100 тысяч рублей. Район активно участвует в федеральных и республиканских социальных программах, реализация которых позволяет улучшить условия жизни и повысить благосостояние азнакаевцев. Работа по реализации социально значимых проектов ведется во взаимодействии с руководством республики и компанией «Татнефть». В рамках республиканской программы были проведены ремонтные работы в дошкольных учреждениях. Капитальный ремонт проведен в 4 детских садах, возраст которых более 30 лет. Так, при поддержке нефтяников в школах села Мальбагушево и поселка Актюбинский созданы и оснащены современные химико-биологические кабинеты. Для Азнакаевской швейной фабрики приобретен специальный станок для пошива медицинских масок и других средств защиты. Завод «Нефтемаш» получил крупный заказ на строительство модульных ФАПов в Республике Крым. Это, в свою очередь, позволило обеспечить новыми рабочими местами 45 человек. Улица Сюембике была полностью реконструирована, стала пешеходной, освещенной и безопасной. В настоящее время является точкой притяжения жителей города. На очереди проект благоустройства Азнакаевской набережной реки Черная. Отметим, что проект стал победителем Всероссийской программы по созданию комфортной среды в малых городах. На эти цели будет выделено 70 миллионов рублей. Работы по благоустройству начнутся весной 2021 года. В течение года велись большие работы по храму, которые начали строить для православных жителей Азнакаева. В возведение храма также внесли свой вклад подразделения Татнефти. В рамках республиканской программы «Наш двор», инициированной президентом Республики Татарстан Рустамом Нургалиевичем Минихановым, начата работа по благоустройству дворов, которая включает в себя ремонт дорог, установку скамеек, детских, игровых и спортивных площадок. В 2020 году такие работы проведены в 28 территориях. В 2021 году запланирован ремонт в 21 дворе. Программа будет действовать до 2024 года. За это время все 148 дворов будут приведены в порядок. В течение года по социальной ипотеке новые квартиры приобрели 28 молодых семей. Еще 7 азнакаевцев из числа детей-сирот стали обладателями собственного жилья. В 2020 году состоялись 2 важных политических события – голосование за внесение изменений в Конституцию Российской Федерации и выборы президента Республики Татарстан. В нашем районе Рустама Нургалиевича поддержали 83% жителей. Прошедший год выдался тяжелым во многих сферах жизни, но особенно большая нагрузка легла на плечи медицинских работников. Благодаря руководству компании «Татнефть» были приобретены 2 кислородных газификатора, индивидуальные средства защиты медицинскому персоналу. Также была оказана помощь топливом для машин скорой помощи на сумму 8 миллионов рублей. В 2020 году в селе Балан-Лабуляк построили новый фельдшерско-акушерский пункт, пополнился транспортный парк. Министерство здравоохранения республики вручило ключи от машины скорой помощи, 2 легковых автомобилей для перевозки врачей. Начал работу Центр гемодиализа, создан кабинет паллиативной помощи имени Вавилова. Продолжается работа по диспансеризации населения. Следует отметить вклад различных общественных организаций в борьбу с COVID-19. Женская организация «Акалфак», азнакаевские волонтеры, родительские комитеты общества инвалидов шили маски, доставляли продукты питания, медикаменты пожилым людям, оказывали помощь в организации дистанционного обучения и в решении других важных вопросов. Большое внимание уделяется обновлению спортивной инфраструктуры. В прошлом году в городе были построены 2 новые спортивные площадки. Оборудована спортивная площадка для выполнения нормативов ГТО по республиканской программе. Уже на протяжении 3 лет Азнакаево входит в число спортивных городов Республики Татарстан.
И это неудивительно, ведь 54% жителей занимаются каким-либо видом спорта. Спортсмены из Азнакаева среди лидеров по шорт-треку, борьбе в первенстве России. Команда спортсменов с ограниченными возможностями 5 лет подряд становится победителем в республике. В минувшем 2020 году в районе было организовано 160 масштабных спортивно-оздоровительных мероприятий. Наши спортсмены приняли участие в 80 региональных, республиканских, всероссийских и международных соревнованиях. В 2020 году работа сотрудников культуры района в основном проводилась на онлайн-площадках. Более 170 мероприятий, организованных в течение года, были посвящены столетию ТАССР, 75-летию Великой Победы. Не остались без внимания объекты культуры. Капитальный ремонт провели в Актюбинской детской школе искусств. В микрорайоне Йонаюл открыли многофункциональный центр, рассчитанный на 200 мест. В целях пропаганды устного народного творчества в Азнакаево прошел фольклорный фестиваль тюркских народов Чатыртауда-Жиен. Трансляция мероприятия состоялась на телеканале ТНВ «Планета». В онлайн-формате были организованы такие мероприятия, как Национальный праздник Сабантуй-2020, Всероссийский праздник народов Приикского района Сабантуй. Эти мероприятия жители республики смогли посмотреть в социальных сетях и на телеканале «Новый век». Кроме того, работники культуры внесли свой вклад во все мероприятия, которые были организованы в районе круглый год. Летом 2020 года Азнакаевский район принял эстафету флага столетия образования Татарской автономной Советской Социалистической Республики. Флаг был поднят на самой высокой точке Татарстана, горе Чатыртау. Этот праздник стал большим событием и показал, что жители района гордятся своей родной землей, родным Татарстаном. Туган көннәр котлы булсын, теләкләр чынга ашсын. Барлык ихлас котлау сүзләре күңел түрендә кояш булып балкысын. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң изге матур котлауларны бүген дә үзләренең туган көннәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә матур җырга төреп юлларбыз. Инде иң беренче тәбрикләү хаты үзенең туган көнен билгеләп үтүче Миннур апа Газизуллина хөрмәтенә юлланыр. Хөрмәтле Миннур апа, сезне экраннар янына якынрак дәшәбез. Аппак карлы февраль генә бүләк итәдер ул бу дөньяга синдәй затларны. Тәбрикләүләргә кушып кабул итче күңелдәге барлык назларны. Аппак карларга күмелгән февраль ахырында без киленебез Газизуллина Миннур Тауил кызының туган көнен 60 яшен бәйрәм итәбез. Миннур, сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, тигез тормыш, эшеңдә зур уңышлар, иксез-чиксез куанычлар, шатлыклар гына телибез. Һәр чак шулай киң күңелле, сабыр хылыклы, якты йөзле, туган йортыбызның кунакчыл хуҗабикәсе булып кал. 37 ел буе без синең белән бер туганнар кебек, барлык шатлык, кайгыларны уртаклашып, зур гаилә булып яшибез. Энебез ирек белән матур гаилә корып, акыллы, матур кызлар үстердегез. Хәзер инде оныкларыгыз Майя һәм Данил өчен янып, киеп яшисез. Туган нигезебезне саклап, гөл бакчага әйләндереп, һәрберебезне якты йөз белән каршы аласыз. Барысы өчен дә сиңа рәхмәтебез зур. Шушы бәхетле мизгелләр гомерлек булсын иде. Бер-беребезгә терәк булып, хәерле гомерләр кичерергә язсын иде безгә. Олы бәхет бит ул бу дөньяда туганнарың булу яныңда. Иңнәренә башың салып була, хәсрәт килсә әгәр җаныңа. Без телибез сиңа ак бәхетләр. Һәр вакытта бул үз көчеңдә, сине шулай исән-имин күрү бәхет бит ул безнең эшендә. Зур хөрмәт белән сине яратып, туганнарың Розалия Фуат, Илкам Әлфия, Илшат Ләлә безнең теләкләргә балалар да кушыла диелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Миннур апа, матур бәйрәм көнегез уңаеннан шушы котлауларга кушылып, без дә иң изге матур тәбрикләүләребезне сезгә яңгыратабыз. Барлы матур тормышта, алга табада
бәхеткә төренеп яшәгез. Йөзегездән бәхетле елмаю бер вакытта да китмәсен. Күзегездәге шатлык очкыннары һәр вакыт балкып торсын иде. Бәхетле, бик бәхетле булып, сөенеп кенә яшәүләр язсын сезгә дип, матур музыкаль бүләкне дә бәйрәм уңаеннан сезгә багышлыйбыз. Бәйрәмләп алыйк әле туган яктан, туганнарым җыелганда бергә чактан. Гармун күрекләрен сузам шушы көйгә, бер җырлашып алыйк әле туган көндәм. Гармун күрекләрен сузам шушы көйгә, бер җырлашып алыйк әле туган көндәм. Шатлыкларны бүлик, кайгыларга түзик, туганлыкның бергәлекнең кадерләрен билик. Шатлыкларны бүлик, кайгыларга түзик, туганлыкның бергәлекнең кадерләрен билик. Урталарга салып сөйләр сүзебез бар, башкалардан ким булмаган көебез бар. Җырлыйк дисәк җырлап торган көебез бар, кая куйсаң да ярарлык үзебез бар. Җырлыйк дисәк җырлап торган көебез бар, кая куйсаң да ярарлык үзебез бар. Шатлыкларны бүлик, кайгыларга түзик, туганлыкның бергәлекнең кадерләрен билик. Шатлыкларны бүлик, кайгыларга түзик, туганлыкның бергәлекнең кадерләрен билик. Бәйрәм итәр хакыбыз бар, нәсел җебен үсмик дигән антыбыз бар. Туганлыкны саклап торган аралар бар, яшәү безнең дәвамы балалар бар. Туганлыкны саклап торган аралар бар, яшәү безнең дәвамы балалар бар. Шатлыкларны бүлик, кайгыларга түзик, туганлыкның бергәлекнең кадерләрен билик. Шатлыкларны бүлик, кайгыларга түзик, туганлыкның бергәлекнең кадерләрен билик. Бәйрәмләп алыйк әле туган яктан, туганнарым җыелганда бергә чактан. Гармун күрекләрен сузам шушы көйгә, бер җырлашып алыйк әле туган көндәм. Гармун күрекләрен сузам шушы көйгә, бер җырлашып алыйк әле туган көндәм. Шатлыкларны бүлик, кайгыларга түзик, туганлыкның бергәлекнең кадерләрен билик. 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 Туганлыкның бергәлекнең кадерләрен билик. Туганлыкның бергәлекнең кадерләрен билик. Шатлыкларны бүлик, кайгыларга түзик, туганлыкның бергәлекнең кадерләрен билик. 80 яшьлек юбилейы уңаеннан Гөлширә апа Маминаны ихлас тәбрикләү сүзләре юллап, иң матур котлауларны җиткерер өчен экраннар янына чакырабыз. Әгер авылында туып үсеп, хәзерге вакытта азнакайда гомер итүче кадерле әниебез Мамина Гөлширә Әхтәм кызының 25 февральдә 80 яшьлек юбилейы. 1960 елда Мамин Вакил Хәсән улы белән өйләнешеп,
3 бала тәрбияләп үстергән алар. НГДУ системасында оператор булып эшли лайыклы ялга чыкканчы. Яхшы эшләгәне өчен медаль һәм почет грамоталары белән дә бүләкләнә. Тырыш, намуслы хезмәте өчен медальләр белән генә түгел, хәтта районның мактаулы кешеләре исемлеге китабына да кертелә. Әнә шундый хөрмәт-ихтирам казанган, хезмәтенә күрә хөрмәт яулаган кадерле кешебезнең тормыш юлы, хезмәт юлы безнең эчендә соклануга лаек һәм зур горурлык. Кадерле кешебез, әниебез, бердән беребез, без сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Һәр вакытта да балаларыңның ихтирамын тоеп, оныкларыңның бәхетләренә, уңышларына шатланып, барлык туганнарыңның җылысын гына тоеп, исән имин булып, озын-озак еллар бергә яшәргә Ходай насыйп итсен иде. Котлы булсын бәйрәм көнең, шатлык чәчсен һәр чак йөзең, кайгы хәсрәт күрми бәхет белән үтсен синең һәрбер көнең. Җил яңгырлар безгә тидермичә, 3 балаңны карап үстердең, йөрәк җылың, яхшы җылы сүзең безгә әни һәр чак көч бирде. Туган көнең котлы булсын әни, юбилеең уссын күңелле, 7 оныгың бүген сине котлый, шушы инде бәхет түгелме? Иң изге теләкләр белән балаларың Зөһрә, Зөфәр, Вагыз, киявең Геннадий, киленнәрең Ләйсән, Альбина, оныкларың Андрей, Лена, Нияз, Динара, Савелий, Петя, Адил, Далил диелде котлау хатында. Хөрмәтле Гөлчирә апа, 80 яшегез котлы булсын. Якын кешеләрегезнең юллаган барлык теләкләре дә чынга ашсын иде. Иң мөһиме саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән һәр туар көнгә куанып яшәгез. Аллаһ Тәгалә сезгә иң мөһиме матур килер еллар һәм әлбәттә шул елларны саулык, сәламәтлек белән яшәрләр насыйп итсен. Туган көнегез белән сезне. Yaşımda sıramağız Ömer gözüme jitsem de Partaya bilmeyerek Ellerimle ağlı yollar Tuzlar bula biksirek Ömer gözüme jitsem de Partaya bilmeyerek Ellerimle ağlı yollar Tuzlar bula Şaklar bulsalar da yaman uyuylamaz Bizge niyet bilen yürse umdular yuhlarız Bir kuruşu bir gümürle yılı süşan iride Bir yaşakның kadrini bilik ömürler ötekide Bir kuruşu bir gümürle yılı süşan iride Kadrini bilik ömürler tekide Ellerimni sıramağız, yıllarını sonamağız Şükür deyip yaşaymadı, yaşını sıramağız Yırlap usta benim gümür Sizden bilen bir gelip Kalbinirge dilesleyin Yürügüzle gülgenim Yırlap usta benim gümür Sizden bilen bir gelip Kalbinirge dilesleyin Yürügüzle gülgenim Kalbinirge dilesleyin Yürügüzle gülgenim
Бәйрәмнәр кабатланып торсын, яшәүләр матур булсын, сөенеп, шатланып, якыннар янәшәсендә озын-озак гомер итүләр язсын дигән теләктә калып, бүгенге эфирыбызны да йомгаклыйбыз. Исән-имин булыгыз. Внимание, встречайте! Открылся новый магазин детской обуви «Юпик». Мы подготовили достойный ассортимент обуви для детских ножек в соответствии с трендами сезона и необходимые сопутствующие товары. Ваш ребенок в обуви от магазина «Юпик» будет чувствовать себя комфортно в любое время и в любых условиях. Для этого наши консультанты всегда помогут определиться с выбором в соответствии с индивидуальными особенностями вашего ребенка. А наши цены не оставят вам шанса уйти без покупки. Кстати, уже действует скидка 35% на весь зимний ассортимент. Магазин «Юпик» – главный по детской обуви. Ознакаева, Ленина 24, телефон 8 917 261 0058. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре «Шифа» заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Ознакаева, торговый центр «Шифа», улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Ознакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Ознакаева, Ленина 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Ознакаева. Отправление из Ознакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.